Сәлам дуслар, Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без 12-нче Татар кызлар гимназиясендә урнашкан Милли мәгариф музеенда. Мин хәзер сезне мәктәпләр һәм мәдрәсәләр тарихы белән таныштырам. Татар халкы элек-электән гыйлемгә, мәгърифәткә омтылган. Һәр авылда, һәр мәчет каршында менә мондый мәдрәсәләр булган. Дуслар, күреп торасыздыр, хәзерге мәктәпләрдән бу мәдрәсәләр бик нык аерылып тора. Мәдрәсәләрдә имам укыткан, анда Коръән өйрәнгәннәр. Дуслар, элеккеге вакытларда мин булай утыра алмас идем, чөнки малайларны имам, а кызларны абыстай укыткан. Һәм шуны уйлап куйдым әле, көннәр буе менә шулай утыру бик җиңел булмаган. Бу мәдрәсәләрдә 4 ел укыганнар. Һәм мондагы укыту системасы кадими уку дип аталган. Ни өчен кадими дисезме? Чөнки монда дини фәннәр өйрәнгәннәр. Ә менә монда Кышкар мәдрәсәсенең 2 еллык укыту программасы күрсәтелгән. Музейда шулай ук кадими мәдрәсәләренең дәреслекләре белән таныша алабыз. Менә монысы, мәсәлән, әлифба. Кадими мәдрәсәләр белән бер рәттән җәдиди мәдрәсәләр дә барлыкка килә башлый. Алар арасында нинди аерма бар дисезме? Җәдиди мәдрәсәләрдә дөньяви фәннәр өйрәнелә башлый. Шундый уку йортларының берсе Әгерҗе районында урнашкан Ишбуби мәдрәсәсе. Бу мәдрәсәгә бер туган бубыйлар нигез салган. Күренекле мөгаллим Габдулла бабай исә Кытайда да яңа карашлы беренче кызлар мәктәбен ача. Аның иң элек кызларны укытабыз, гаиләдә беренче укытучы әни булыр дигән сүзләре Пекин дәүләт музеенда һаман да саклана икән. Җәдиди мәдрәсәләрдә парталар барлыкка килә. Шәкертләр менә шундый парталар артында утырганнар. Дуслар, сер итеп кенә әйтәм, тезләнеп утырга барыбер авыр. Мөхәммәдия мәдрәсәсен шул заманның югары уку йорты дип саный алабыз. Бу мәдрәсәдә шулай ук җәдидчә укыту системасы булган. Мөхәммәдия мәдрәсәсе бүгенге көндә дә эшләп килә. Аннан танылган тарихчылар, фән эшлекләре, галимнәр чыккан. Танылган композитор Сәлих Сәйдәшев та, скульптор, рәссам Бакый Урманчы да нәкъ шушы мәдрәсәдә белем алган. Дуслар, музейда шулай ук беренче кызлар гимназиясын ачкан Фатиха Аитованың да шәхси әйберләре саклана. Дуслар, аның турында мин сезгә киләсе тапшыруларда күбрәк сөйләрмен. Мондый парталар 1920 елларда барлыкка килә. Әлбәттә, монда утырырга җиңелрәк. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Туган як тарихын өйрәнегез, бөек шәхесләребезне белегез, дуслар.